Рәсим, бик күп матур итеп сөйләштек. Без бүген әйме күп кенә сораулар да бирдем. Шулай да тагын бер сорауым калды әле. Журналистлар тарафыннан иң еш бирелә торган сорау Рәсимгә. Иң еш инде ул. Һәм ошыны китерә торган да әйтсәң була. Кайсы журналистка бирсәң дә, инде 26 елдан артык шушук бер сорау, кайда тудың, кайда үстең? Мин аны сири-сири ордым, һаман шушук. Беренчесе, икенчесе, әйдәгез менә тирәннәнрәк шәхси тормышыгыз турында сөйләшәк әле диде. Мин гомумән шәхси тормышны тирәннән сөйләшәк әле. Яратмыйм. Ни өчен? Шәхси тормыш ул синең шәхси. Әгәр дә бүтәнчә актарып салдың икән, ул шәхси түгел ул. Бүтән кешенеке була инде ул. Шуңа менә тирәннән китеп, әлбәттә мин аны турасы сөйләмим. Гаиләм барлыгын, балаларым бар, Аллага шөкер, бар да әйбәт балалар дип. Гаиләмдә гаилә булмаса, бер генә кешенең дә Рәсим, рәхмәт бик зур. Булмас иде. Рәхмәт бик зур. Минем мондый сораулар биргәнем юк иде кебек дип уйлап куйдым. Юк, синең юк. Синең рәхмәт.